Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 16 декабрь сишәмбе көне Әнкарада 14 сәгать сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Реджеп Тайип Эрдоган Гази, Сүрия, Сомали һәм Ливия кебек кан һәм күз яшьләре белән тулган төбәкләрдә тынычлык һәм гаделлек өчен тырышлыклары белән Төркиянең дөньяга кеше хокуклары өлкәсендә үрнәк булуын әйтте. Дүшәмбе көнне башкала Әнкарадагы илбашы көллиясендә үткәрелгән кабинет җыелышыннан соң уздырылган матбугат очрашуында чыгыш ясаган Эрдоган төбәктәге бәрелешләрнең кеше хокуклары гомуми белдергесен, бигрәк тә яшәү хокукының бозылуын күрсәтүен белдерде. Ул Израильнең соңгы 2 ел дәвамында Газида бөтен дөнья күз алдында кылган сугыш җинаятьләре һәм геноцидның кеше хокуклары гомуми белдергесе бозылуының иң ачык дәлиле булуын да өстәде. Берләшкән Милләтләр Оешмасының кеше хокуклары гомуми белдергесе төбәктәге бәрелешләрдә аяклар астына салып таптала, диде Төркия илбашы. Төркиянең сирәк җир элементлары потенциалы белән идарә итү комиссиясе корылуы тәкъдим ителде. Сирәк очрый торган җир элементлары һәм мөһим минералларның глобаль икътисади һәм геосәяси әһәмиятенең артуы белән тармак вәкиле Төркиянең тау сәнәгате потенциалын бәяләүче комиссия кирәклеген җиткерде. Төркиядә сирәк җир элементлары мәсьәләсендәге потенциалны бәяләү өчен мөһим минераллар авторитетының корылуына караган яңа тәкъдим ясалды. Бу мәгълүматны Төркиянең палаталар һәм биржалар берлегенең тау сәнәгате шурасы башлыгы бирде. Анадолу агентлыгына белдерү ясаган Ибрахим Халил Кырсан сирәк җир элементларының электрлы машиналар, батарейкалар, яңартыла торган энергия, индустриаль роботлар һәм саклану сәнәгате белән беррәттән төрле тармакларда киң куллану өлкәләре булуын, аеруча Кытай, АКШ һәм Авропа берлеге арасындагы сәүдә сугышларының да мөһим булуын ассызыклады. Кырсан сирәк очрый торган җир элементлары һәм калган мөһим минералларның яңа сәнәгать чоры шартларында илләрнең геосәяси өстенлекләрен кабат шәкилләндерүен белдерде. Дөнья 1970 еллардагы нефть шокларына охшаш минерал таләбе кризисына таба бара, минераллар яңа нефтькә әйләнә, диде ул. Төркиянең 168 ил арасында минерал төрлелектә 8-нче, резервларда 22-нче һәм кыйммәттә 28-нче урында булуын ачыклаган палаталар һәм биржалар берлегенең тау сәнәгате шурасы башлыгы илне сирәк очрый торган җир элементлары өлкәсендә алдынгы намзәтләрдән берсе дип атады. Ул шулай ук дәүләт оешмалары һәм университетларда урын алучы сирәк очрый торган җир элементлары һәм мөһим минераллар эшчәнлекләренең координацияле рәвештә алып барылу өчен милли мөһим минераллар стратегия документы әзерләнеп, мөһим минераллар технология институты яисә мөһим минераллар рәислегенең корылуы урынында булыр, диде. ЮНЕСКО тарафыннан төрки телләрнең гомум кешелек кыйммәте буларак раслануыннан соң игълан ителгән 15 декабрь бөтен дөнья төрек теле гаиләсе көне төрек теле җәмгыятенең кабул итүендә Әнкарада оештырылган халыкара җыелыш белән тәүге тапкыр котланды. ЮНЕСКОның 2025 елның 3 ноябрь көнне үткәрелгән 43-нче гомум конференциясендә кабул ителгән тарихи карар белән төрки телләр борынгы цивилизация мирасы дип танылды. Бу карардан соң Төркия Җөмһүрияте мәдәният һәм туризм министрлыгы белән төрек теле җәмгыятенең әйдәп баручанлыгында Ататөрек мәдәният, тел һәм тарих югары шурасында оештырылган чарада бюрократлар, галимнәр һәм төрки җөмһүриятләренең дипломатик вәкилләре җыелды. Программаның ачылышында чыгыш ясаган Төркиянең мәдәният һәм туризм министры урынбасары, фәннәр докторы Сердар Чам төрек теленең аралашу чарасы булудан тыш зур цивилизация күпере булуына басым ясады. Чам Әнкарада кабызылган факелның төрки дөньядагы мәдәни интеграцияны тизләтәчәген белдерде. Ачылыш чыгышларыннан соң үткәрелгән утырышта танылган türkolog профессор доктор Әхмәт Биҗан Эрҗилясун төрек теленең тарихи дәвамчанлыгына игътибарны юнәлтте. Төрекчәнең баян шыр язмаларыннан башлап Көнчыгыш Төркистанда кагаз өстенә язылган меңләгән документ белән 8-нче гасырдан 10-нчы йөзелга кадәр өзлексез дәвам итүен белдергән Эрҗиласун бу барышның ислам диненең кабул ителүе белән яңа үлчәм казануын искәртеп узды.
Утырышның соңгы бүлегендә сүз алган профессор доктор Мустафа Өнәр 15 декабрь датасының әһәмиятенә һәм Вильхельм Томсонның 1893 елда борынгы төрки-төрек язуын аңлауның йогынтысына игътибарны юнәлтте. Томсонның ташлардан укыган түрк исеменең 1923 елда төзелгән Төркия Җумһуриятенең исемендә нигез итеп алынуын белдерде. Шара катнашучыларның гаилә фотосурәтенә төшү һәм 15 декабрьнең моннан соңгы елларда төрки дөньяда бәйрәм рухында билгеләп үтелер дигән өмет белән төгәлләнде. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Русия белән Пакистан нефть тармагында яңа килешү өчен өстәл артына утырды. Исламабад һәм Мәскәү җитәкчелекләре энергетика һәм сәнәгать өлкәсендәге хезмәттәшлекне киңәйтүне максат итеп куя. Русиянең РИА хәбәр агентлыгы сишәмбе көнне белдергәнчә, Пакистанның финанс министры Мөхәммәд Аурангзеб ике илнең энергетика министрлыклары арасында сөйләшүләрнең дәвам итүен әйтте. Аурангзеб Пакистанның нефть эзләү, җитештерү һәм эшкәртү кебек Русия белгеч булган өлкәләрдә Мәскәү җитәкчелеге белән якыннан хезмәттәшлек башкарырга теләвен ачыклады. Министр барлык бу тармакларда Русия бик көчле, аның белән килешү төзүдән канәгатьбез диде. Сөйләшүләр Русиянең Украина сугышы белән бәйле буларак кертелгән киңкырлы санкциялардан соң чит базарларга экспансиясын арттырган чорга туры килә. Пакистан исә хроник түләүләр балансы басымнары астында энергия чыганакларын диверсификацияләргә һәм импорт үз кыйммәтләрен киметергә тырыша. Пакистан 2023 елда Русиянең эшкәртелмәгән нефтен импортлый башлады. Бу да энергия белән тәэмин итү стратегиясендә мөһим үзгәрешкә һәм Мәскәү җитәкчелеге белән тагын да якын икътисади мөнәсәбәтләргә ишарәли. Аурангзеб шулай ук ике илнең Пакистанда корылма төзү мөмкинлеген карауларын энергетика тармагыннан тышлаганда киң сәнәгать хезмәттәшлеккә басым ясады. Марокко вәкаләтләре дүшәмбе көнне белдергәнчә, Атлантика яр буенда урнашкан Сафи төбәгендә көчле яңгырлар китерелеп, чыгарган ташкыннар нәтиҗәсендә ким дигәндә 37 кеше үлде. Белдерүдә 14 кешенең әле һаман дәвалануы, шул исәптән икесенең авыр хәлдә булуы әйтелә. Якшәмбе көнне көчле яңгыр Сафи Порт шәһәренең иске кварталында өйләрне һәм кибетләрне су астында калдырды, машиналарны агызып алып китте һәм күп юлларны йөреп булмаслык хәлгә китерде. Дүшәмбе көнне шәһәрдә мәктәпләр ябылды, халык зыян күләмен исәпләп, су баскан өйләрне чистарту эшенә кереште. Вәкаләтләр ким дигәндә 70 өй һәм кибетне су басуын белдерде. Мароккода берничә мөһим су саклагычын бушалуына китергән 7 еллык корылыктан соң Атлас тауларында көчле яңгыр һәм кар яуды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Татарстан хәбәрләре. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов 15 декабрьдә Мәскәүдә деглобализация чорында тынычлык һәм ышаныч замана проблемаларына ислам карашы 21-нче халыкара мөселман форумында катнашты. Чара илләр халыкларның сәяси, икътисади һәм мәдәни мөнәсәбәтләрендә из калдыра торган деглобальләшү проблемалары буенча фикер алышуга багышлана. Миңнеханов үз чыгышында билгеләп үткәнчә, дөнья күләм трансформация контекстында быелгы форум темасы гаять актуаль. Җир шары халкының 4/1 өлешен берләштергән мөселман өммәте халыкара мөнәсәбәтләренең яңа архитектурасын формалаштыруда торган сайын әһәмиятлерәк роль уйный. Русия ислам тарихи һәм мәдәни мирасының аерылгысыз өлеше булган уникаль ил. Мөселманнар дәүләтебез үсешенә саллы өлеш кертүче төп халык булды һәм шулай булып кала. Без бер партнерлыкта стратегик перспектива күрәбез дип билгеләде Миңнеханов. Казанның 2026 елда ислам дөньясының мәдәни башкаласы статусы Русиянең ислам дөньясындагы ролен раслый һәм ил мөселманнарының горурлыгы өчен аерым сәбәп булды. Чөнки ул татар халкының үзенчәлекле тарихын гына түгел, ислам мирасын Россиянең поликонфессиональ һәм күп милләтле киңлекләренә интеграциялау практикасында тану булып тора.
Qozan İslam Dünyasының мәдәни башкаласы елының рәсми ачылышы 14 майда булачак. Бу хакта Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә узган Qozan İslam Dünyасының мәдәни башкаласы 2026 елын тәкъдим итү чарасында хәбәр итте. Республика җитәкчесе шулай ук Qozanның масштаблы халыкара вакыйгага әзерләнүе турында сөйләде. Күп төрле чаралар оештырылачак. Без аларны киләсе ел башыннан ук үткәрә башлыйбыз. Әмма Qozan İslam Dünyасының мәдәни башкаласы елының рәсми ачылу датасы Русия Ислам дөньясы Qozan форум халыкара икътисади форумы кысаларында 14 майга планлаштырыла, диде Рөстәм Миңнеханов. Аның сүзләренчә, күп чаралар планлаштырыла. Алар арасында Русия Ислам дөньясы стратегик караш төркеме утырышлары, Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең мәдәният министрлары форумы, әдәпле һәм этник мода фестивальләре, мәдәни программалар, Алтын мөнбәр Qozan халыкара мөселман киносы фестивале, халыкара яшьләр чаралары һәм башка вакыйгалар. Русия Ислам дөньясы Qozan форум халыкара форумы 2026 елның 14-17 майында узачак. Агымдагы елның 11 айында Татарстан белән Әфганстан арасында товар әйләнеше 2 тапкырга арткан һәм Русия белән Әфганстан арасындагы товар әйләнешенең 10%-ын тәшкил иткән. 2025 елның 11 айында Русия белән Әфганстан арасында товар әйләнеше 503 миллион доллар тәшкил итте. Узган ел ул 239 миллион доллар булган иде. Үсеш 2 тапкырдан артып китә. Русиядан Әфганстанга нигездә нефть продуктлары, он, бодай, агач материаллары, минераль ашламалар, үсемлек майлары, электр җиһазлары һәм нефть-газ химиясе җиһазлары җибәрелгән. Әфганстаннан киптерелгән җиләк-җимеш, минераллар, төзелеш материаллары, дип белдерде Әфганстандагы Русия эшлекле үзәге җитәкчесе Рөстәм Хәбибуллин. Татарстан Әфганстан белән товар әйләнеше буенча 51 миллион доллар күрсәткече белән лидер төбәкләрнең берсе булып тора, дип өстәде агентлык җитәкчесе. Кичә Татаринформ мәгълүмат агентлыгында Татарстандагы туристлык сезонына багышланган матбугат конференциясе булды. Аның барышында статистика саннары белән Татарстан Республикасы туризм буенча дәүләт комитеты рәисе Сергей Иванов таныштырды. Агымдагы елның 10 айында Татарстанга 4 миллион турист килгән. Бу былтырның шул ук чоры белән чагыштырганда 18,3%-ка күбрәк. Йомгаклык хисаплары буенча бу сан үсәр яки шулай калыр дип өметләнәбез. Бу бик яхшы саннар. Без туризм тармагындагы инфраструктураның тулы һәм куәтле булуын күрәбез. Шуңа күрәдер дә Русия Федерациясының бөтен территориясеннән диярлек туристлар килә, дип белдерде җитәкче. Аның сүзләренә караганда, җәйге сезонда республикага 1 миллион 600 мең турист килгән. Бер ел эчендә күрсәткечнең 4,6%-ка артуын да билгеләде ул. Татарстан белән Якутия арасында хезмәттәшлек ныгый. 12 декабрьдә Саха Якутия Республикасы Иҗтимагый палатасы бинасында тугандаш халыклар арасындагы ныклы элемтәләрне раслый торган әһәмиятле вакыйга булды. Саха Якутия Республикасының Югары Вилюй районы башлыгы Валерий Николаев һәм Татарстан Республикасының Буа районы башлыгы Ранис Камертдинов ике яклы хезмәттәшлек турында килешүгә кул куйды. Әлеге килешү мәдәни элемтәләрне ныгыту һәм уртак проектларны тормышка ашыру өчен яңа мөмкинлекләр ача. Тапшыруда Татарстан рәисенең матбугат хезмәте һәм Татаринформ хәбәр агентлыгы язмалары кулланылды. Татарстан хәбәрләре. TRT Türkiye avazı dünyanın her bucağında tәүлек буе сезнең белән.
Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanıqızda. Bularni bilesizmi? Türkiye'de it aşxanalarında en köp әзерләнгән һәм ашалган ризыкларның берсенең Adana kebabı булуын беләсезме? Adana kebabı төрек ашсулар арасында иң танылган ризыклардан берсе һәм Төркиянең көньягында урнашкан Adana шәһәре белән ассоциацияләшә. Аны Төркиядә генә түгел, башка илләрдә дә беләләр һәм яратып ашыйлар. Төрек теленә гарәпчәдән кергән кебаб сүзе савытта яисә ут өстендә сусыз пешерелгән ит дигәнне аңлата. Adana төбәгендәге Чукурова җирлегендә бик элеккеге вакытлардан бирле кебаб әзерлиләр. Якынча 4000 еллык кайбер археологик табылдыклар биредә ул вакытта да мангал ягылуын, итне чыбыкка тизеп утта пешерүләрен күрсәтә. Бүгенге Adana кебабы исә 19 гасырның икенче яртысында Адананың тарихи Казанчылар базарында барлыкка килә. Adana kebabын башка кебаблардан айырып торучы иң айырмачык үзенчәлек кулланыла торган ит. Ул табигый мөхиттә һәм үзенә хас флорага ия җәйләүләрдә җитештерелгән тәкәнеке була, чөнки ана сарыкның гормоннары итнең тәмен үзгәртә. Adana kebабында кулланылган ит җирлеккә хас көбә дип йөртелүче чапкычка охшаган пычак белән бик вак итеп турала һәм фарш хәленә китерелә. Туралган иткә бәрән койрыгыннан алынган май, әче кызылборыч һәм туз өстелә. Башка бернинди тәмләткеч куелмый. Әзерләнгән фарш махсус кебаб таякларына тезелә һәм утын ялкынында пешерелә. Табынга биргәндә исә һәр чак сумаклы суган салаты һәм яшеллек белән чыгарыла. Төрле җирләргә таралган Adana kebabы стандартларын саклау өчен Төркия патент һәм марка оешмасы тарафыннан теркәлде һәм географик билгеләү алды. Bularni bilesizmi? Мактарам тыңлаучылар, Türkiye Ovazı Radyosu'nun татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан, интернет һәм кесе телефоннарының TRT Dinle кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Türkiye һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 килогерц эшлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8:40 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle кушымтасы аша вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK33 Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.